Тапшыруыбызны башлап, бар тамашачыларыбызга да имин көннәр телибез. Һәм экраннар алдына үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы батыр ир-ат Хасянов Наил Фәрит улын чакырып алам. Матур юбилее белән чын күңелдән аны бар якыннары да котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. 35 ел элек Мәрьям Якуб кызы һәм Фәрит Яхья улы Хасяновлар гаиләсендә Орск шәһәрендә икенче бик көтеп алынган балалары булып, нәсел дәвамчылары уллары Наил туа. Әтиебезнең кызы Наиләдән соң улы туган гомер мәлен шул кадәр олы бәхет итеп кабул итүе хәзер дә күз алдында дигәнкәй. Сеңлесе Илмира һәм апасы Наилә өчен ул бик яратылган абый һәм эне булып үсә. Бала чагыбызны без бик күңелле мавыктыргыч вакыт итеп искә алабыз. Гаилә белән бергә табигать кочагына балыкка йөрдек. Наил кечкенәдән үк техника яратты. Әткәйгә машина төзекләндерергә ярдәм итәргә тырышты. Мәктәптә бик тырышып укыды. Һәр вакыт активистлар арасында булды. Сыйныф җитәкчесе аның акыллы булуын аңлап, еш кына чараларда диджей булырга ышаныч белдерә иде. Мәктәптән соң училищеда автокрановщик һөнәрен үзләштерде. Параллель рәвештә машина йөртү, хокук кәгазьләрен алып, медицина тармагында шофер булып эшләде. Балачак һәм яшүсмер вакыты бик тиз үтеп китте. Апасы Наилә матур гаиләсен корды. Бүген Самарада яши. Аның өлкән кызы Анастасия тормыш иптәше Костя белән кызлары Анюта һәм Верониканы үстереп Орск шәһәрендә яшиләр. Мин исә сеңлесе Эльмира тормыш иптәше Рамил Абдулхакович Иксановны очратып, Ульяновск өлкәсе Иске Кулатка районының Усть-Кулатка авылында яшим. Безнең дә кызыбыз Юлия һәм улыбыз Рафаэль үсеп киләләр. Гаиләбез безнең бик бердәм һәм тату. Һәр вакыт бәйрәмнәрдә туган йортка җыелып, түгәрәк табын артында утырып, рәхәтләнеп, сөйләшеп вакыт уздырабыз. Наилебез тормыш иптәше Наталья Константиновнаны очратып, өйләнергә җыенган чакта гаиләбезнең ишеген кайгы шакыды. Әтиебез аның туен күрә алмыйча мәңгелеккә китеп барды. Кызлары София белән уллары Артем бабаларын күрә алмадылар шул. Наилнең тормыш иптәше балалар бакчасында тәрбияче булып хезмәт итә. Софиябыз 4-нче сыйныфта гел 5-ле билгеләренә генә укып килә, Артемыбыз әлегә балалар бакчасына йөри. Наилебез гаиләсе өчен ут йотып, балаларына, тормыш иптәшенә дә гел бәхет һәм шатлык китерер өчен үзен аямыйча автосервиста хезмәт куя. Дөнья һәм тормыш ыгы-зыгылыгы кызганычка каршы еш күрешергә мөмкинлек бирми. Бу очрашулар ешрак булса иде дигән теләк белән без яшибез. Кадерле улым, яраткан энем, сөекле абыебыз, Наилебез. Без бүген сине матур, 35 яшьлек юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Алда да сиңа көр күңелле, ылы йөрәкле, максатчан булып калуыңны телибез. Гаиләңдә иминлек, эшеңдә уңышлар юлдаш булсын. Бар хыялларың тормышка ашып, һәрбер туган таңны иң бәхетле кеше буларак каршыла. Ә инде авыр чакларыңда ярдәмгә килергә хәзер булып торучы без якыннарың барын онытма. Без сине барыбыз да бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Тулды бүген 35-ң, нинди бәхетле мәлең. Һәр вакытта бары әйбәт булсын сөеклем хәлең. Гаиләңдә чын башлык булып, мәхәббәт татып яшә. Якыннарың гел дә синең булсыннар ул янәшә. Балаларың бәхетенә көндә уян шатланып. Котлыйбыз бәйрәмең белән, энебез кабатланып. Елмай әле, якыннарың юллаганда теләкләр. Өелеп торсын ул өйдә иң кыйммәтле бүләкләр. Бәла-каза, хәвеф-хәтәр сине читләтеп үтсен. Бер-бер артлы көтеп алган юбилейлар күп җитсен. Кадерле Наил Фәритович, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Туган көн, туган көн. Яқты жылы бәйрәм бүген синең туган көн.
Bары izgilerine yavsın eyde dilekinin Rahatlanıp tağın kilip tarsın yaşisi Baxtlar bulsun ömürlü ömrün baxtlı Rahatlanıp tağın kilip tarsın yaşisi Baxtlar bulsun ömürlü ömrün baxtlı Tuğansın şuşu jirge Quyoshqa yo'ldosh bo'lib Suyunishlar bilangina ko'ngling tursin to'lib Rahatlanib tog'in kilib tursin yashisi Baxtlar bo'lsin ömürlü ömrün baxtlı Rahatlanib tog'in kilib tursin yashisi Baxtlar bo'lsin ömürlü ömrün baxtlı Tuğan gün Quyosh kule ay yılmaya Sening turmush kugingda Haman shulay yoqti yo'llar Nasib bo'lsin o'zingga Rahatlanib tog'in kilib tursin yashisi Baxtlar bo'lsin ömürlü ömrün baxtlı Rahatlanib tog'in kilib tursin yashisi Baxtlar bo'lsin ömürlü ömrün baxtlı Baxtlar bo'lsin ömürlü ömrün baxtlı Tuğan kuning bilan seni